Яраттыңмы моңа кадәр онытылып? Аяз төндә күктә ай тотылып, тирән иде ул күзләр, диңгез төсле, башың җуеп дөньяң онытырлык. Яраттыңмы бер караштан гына ток суккандай тәмам өнсез калып? Тәнне җылытырлык димим лә мин, җанны җылытырлык җылы табып. Яраттыңмы көне-төне хәбәр көтеп, ансыз алган һәр сулыштан өшеп, аның хакта уйдан йоклап китеп уянуга кылт исеңә төшеп. Яраттыңмы күрешергә теләп, күрешүдән куркып, сорау алган төсле синнән һаман? Кояш идем ул синең өчен һәм яз исе килде микән аннан? Исемен тик пышылдаудан гына йөрәгеңә кайнар кан ургылып яраттыңмы? Әгәр җуя калсаң, дөньясыннан ваз кичәрлек булып. Ни булганын анык аера алмыйм. Таныш ялкын буа кабаттыңмы? Дөнья төртелгәндәй бер сорауга җавап бир инде. Яраттыңмы?